Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Яңа автобуслар яңа маршрут буенча. 13-нче маршрутта да зур сыйдырышлы автобуслар йөри башлады. Нитратлымы, әле табигыймы? Җиләкләрне хәзер ашарга ярыймы? Бу сорауга җавапны табиблар белән бергә хезмәттәшем эзләде. Чаллыда җәмәгать транспорты паркын зур автобуслар белән тулыландыру дәвам итә. Хәзер 13-нче маршрутта да зур сыйдырышлы автобуслар йөри башлады. Нифазлар чаллыларны Зәп бистәсеннән Тынычлык проспекты буенча Хайр заводына кадәр йөртәчәк. Рамиль Шириязданов 15 еллык стажы булган тәҗрибәле шофёры. 5 көн инде ул 13-нче маршрут буенча йөрүче зур сыйдырышлы автобуста эшли. Һәм пассажирлар агымы әлегә аз булуын таный, әмма аңа ихтыяҗ бар иде ди ул. Потихоньку люди сейчас узнают, начинают ждать уже нас. Соответственно, думаю, через недельку уже раскатается, и это будет все хорошо. Маршрут новый, автобусы новые, потихоньку, помаленьку, за неделю они уже все узнают, средства массовой информации, сарафанное радио. Кешеләр проспектларда зур сыйдырышлы яңа автобусларны күрә һәм вакыт узу белән пассажирлар агымы арта башлаячак дип фаразлый Рамиль Шириязданов. Өстәвенә аларның соңгы тукталышы шәһәр читендә Хайр заводлары районында урнашкан. Миңа бик ошый зур автобусларда йөрергә, чөнки балалар белән йөрергә дә бик җайлы була. Автобусларда бик әйбәт йөрергә монда. Зур автобуслар якты. Сенсау Ходай Тәгалә йөрәгә бирсен безгә күбрәк иттереп. Бик әйбәт. Җибәргәннәренә рәхмәт. Әйбәт бик туры барам балаларга. Күптән кирәк инде. 13-нче маршрут буенча зур сыйдырышлы 8 автобус йөри. Шофер сүзләренчә, якын киләчәктә яңаларын маршрутка чыгару планлаштырыла. Лилия Гатина, Яна Вальдзу, Тимур Сафронов, яңалыклар. Тикшерү хомаучаламаячак һәм артык булмаячак. Быел һава торышы җылы көннәр белән бик сөендермәсә дә, җиләк барыбер өлгергән. Ә ул ничек җитешкән, табигый юл беләнме яки нитратлар беләнме? Җиләкне тикшерүче ветеринария табиблары моны билгеләргә тиеш. Аны ничек тикшерәләр, бу һәм башка сорауларга җавапларны хезмәттәшем эзләде. Хәзер базар киштәләрендә Кубань һәм Краснодардан кайтарылган җиләк сатып алырга мөмкин. Эшмәкәр Алисия Юрьева сүзләренчә, җиләкнең бәясе бераз үзгәргән. 1 ел элек аның килограммы 650 сум тора иде. Цены на Краснодарскую немножко поднялись. За килограмм стало 750-800. Мы так поняли, это связано с тем, что там были дожди. Нашу местную клубнику пока не получаем. Какая цена будет, не знаем. Но тоже фермеры боятся, что цена тоже дешевой не будет в связи природных условий. Бер нәрсә үзгәрешсез кала, ул киштәләргә кергәнче җиләкне тикшерү. Беренче чиратта продукцияга туры килү сертификаты булырга тиеш. Аннары белгечләр җиләкнең нинди булуына игътибар итәләр. В своих лабораториях оцениваем органолептические свойства клубники. Клубника должна быть чистая, без побитостей, без следов плесени. Чашелистики у основания ягоды должны быть зеленые, не повядшие, не сухие. А также она должна быть блестящей и однородного цвета. Шулай ук җиләк хуш исле булырга тиеш. Шуннан соң гына санитар-ветеринар экспертлар тикшерүгә керешәләр. Алар радиация фонын үлчиләр һәм нитратлар булу-булмавын тикшерәләр. Аларны махсус нитрат тест приборы ярдәмендә ачыклыйлар. Ул сизгеррәк һәм ниндидер катнашмалар булуын шунда ук билгели. Билгечләрнең өчен нәкъ менә алар яшелчә һәм җиләк җимешләрне тикшерү белән шөгыльләнәләр икәнен дә аңлаттылар. Есть врачи в предубойных, в убойных пунктах, которые проверяют мясо в перерабатывающих предприятий. Мы, в частности, проверяем продукцию, которая поступает на рынок животного и растительного происхождения, исследуем ее, проводим ветсанэкспертизу и отвечаем за качество и безопасность этой продукции. Бүген җиләкне тикшерү барлык күрсәткечләрнең нормада булуын күрсәтәм. Җиләкне сатарга була. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз.
Шәһәрдә җылылык шелтәрләрен гидравлик сынау башланды. Татэнерго Чаллы җылылык шелтәрләре филиалы хәбәр итүенчә, опрессовкалауның беренче этабы 10 июньга кадәр дәвам итәчәк. Сидоровка, ГЭС, Мәләкәс аръягының 20, 21, 22 микрорайоннарындагы йортлар, 14 гимназия, Гостев урамындагы 7, 7А, 7Б йортлары, сәнәгать мәйданнары бысый вакытлыча кайнар сусыз кала. Беренче июньдә Чаллыда коену сезоны ачыла, әмма бөтен пляжда да су керергә рөхсәт ителми. Быел бары тик 5 пляж гына Гимска исәпкә алынды. Алар шәһәр пляжы, Сандали, Фихрет Табиев исемендәге яр буендагы һәм ГЭС бистәсендәге вейк парклар, Навигатор яхт клубы янындагы пляж һәм Тукай районында Лесная сказка ял итү базасы. Гимс хезмәткәрләре, прокуратура, хукук сакчылары, администрация белгечләре белән берлектә җәй буе тикшерүләр, профилактик чаралар үткәрәчәк. Аеруча игътибар үзәгендә коенырга ярамаган пляжлар булачак. Исегезгә төшерәбез, тиешсез урында су коенучыларга 1500 сумга кадәр штраф яный. Үзенчәлекле товарлар һәм иң тәмле деликатеслар буларның барысында бер урында халык ярминкәсендә сатып алырга мөмкин. Сатучылар Чаллыга Россиянең төрле төбәкләреннән килгән. Павильон 32 комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан. Халык ярминкәсендә Камчаткадан китерелгән балыкның затлы төрләре, белорус салысы, колбаса, кулдан эшләнгән абхаз сырлары, майлар бар. Сатучылар Ера Көнчыгышның хуш исле балын, Кырым чурчхейлысын, Твердан мармелад алып килгән, татлы ризыклар янына хуш исле чәйләр сатып алырга мөмкин. Һава торышы җылы көннәр белән сөендерә, ярминкәдә шунда ук үзгәрергә дә мөмкин. Монда Кострома җитеннән күлмәкләр, туникалар тәкъдим ителә. Образны тулыландырырга сумкалар һәм аксессуарлар ярдәм итәчәк. Хуҗалар кухничен заманча гаджетларны бәяләрләр. Ярминкәгә килегез. Халык ярминкәсе 1 июньгә кадәр эшли. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.